сүзләре күңелдәрдә төрле хатирәләр уята. Шуларның береһе һинең мәктәп елдарың, яшь сакларың. Ошо көндәрдә Күгәрсен авылында янә бер һабакташтар байрамы, классташтар очрашуы булып узды. Авыл мәктәбен нәкъ 35 ел элек бергә тамамлаучы егетләр һәм кызлар бер-берен күреп һөйләште, хатирәләре белән уртаклашты. Укыган мәктәп тупаһына янә аяк басып, унда сәяхәт кылды. Тәү башлап барыһы ла бергә укыган дустарын, классташтарын искә алып үттеләр. Ата-әсәләрен барып күреп, һөйләшеп тә алдылар. Ортаясы килмей, яшәгә тагыз шулар Без ул балаларны күрәбез дә куанабыз инде. Берсе безнең күршедә килен бит инде. Берсе кияү бит инде. Бу якка чистенька гына килә русланнарга тоже. Изгелекле бала калдырып китте, рәхмәт агайым, үзеннән соң. Шуңа балаларга куанып, шатланып яшәгез. Тем более правнукларыгыз бар. 8 генә. Мәктәптә иһә элекке укучыларын белем усагы директоры Эльвира Сибәгать кызы каршы алып, мәктәп буйлап экскурсия узгарды. Безне чыгарылыш укучыларыбыз. Рәхим итегез мәктәбебезгә. Үтегез менә. Хәзер безнең мәктәбебезгә битергәндә 35 елда үтеп киткән. Кичәгенә кебек бит барыгызга да сезнең әзрәк укытып та алдым әле, сезнең классны бер-ике. Наверное, фәннән килгәндер инде сезгә. Хәзер менә без музейны карыйбыз. Шуннан физика кабинетында класс сәгать үткәрәбез. Но шушы бинага 2007 елда күчте. Бу реконструкция булды бит инде мәктәбебезнең. Бу музейда менә хәзерге вакытта безнең Рашураятны алып бара, эшне дәвам итәйме Каразабин. Ну, күбезенчә безнең менә Каразабин әйберләре кул белән эшләгән, бөтен нәрсәне кул белән язды бит инде ул заманында. Менә аларның наверное сезнең классларыбыз да бар. Элемзәге заманда альбомнар да бар. Карагыз. Истәрәкле фәһемле бик матур экскурсия үткәргән өчен менә бу действительно бергә республикага сәфәр алышта китте. Килеп тә бара йөри. Милләт хәбәр биргән бала бик матур хәлдә музейга түгел бөтен мәктәп бик матур состояние. Менә мин мәктәпләр белән музейга күп бергә түгел Израилдә. Мондый турыштагы мәктәпте күп yerdə күрерлек түгел. Кайдан минутлы, кайдан yetişkinlikler нәйне шул финанс вопрослары килеп туу менән күп урында мәктәпләрдә хәлдә түгел. Бик матур мәктәптә итән авышырга без районда ситтәгеләр килеп кунак булып кайтып китәләр. Без һәр вакыт сездә нинди ярдәм без любой вакытта килеп торып килеп ярдәм Артабан классташтар авыл буйлап йөреп сыктылар. Обелиск, авыл капкаһын барып күреп, истәлеккә фотога төштеләр. Төп байрам сараһы авыл ысындагы матур урында дәвам итте. Башлангыч сыйныфтарда пионерия елдарын хәтергә алды һабакташтар. Хатта яңынан галстуктар тагып, пионер йырдарын барланылар. Будь готов! Күңелле гармун моңы, яшь сак йырдары аша классташтар яңынан мәктәп елдарына әйләнеп кайтты. Классташтарын бер табынга Псянчиндар гаиләһе, шулай ук бер класста укучы Гайса Урал улы һәм Гөлнара Камил кызы йыргандай. Изге юла буенча һәр очрашуды улар оештырып киләләр. Улар хөрмәтенә һабакташ дустары рәхмәт һүзләрен ялләмәне. Biz бүгенге көндә классташларыбыз белән мәктәп бетерүебезгә 35 ел бетүебезгә очрашуга җыендык. Бик дулкынланып, канатланып кайттык. Ерак араларны якын итеп, барыбыз да менә шушында җыелдык. Шундый матур, шундый күңелле шарага җыелдык бүген без. Аллага шөкер, менә бүгенге очрашуга килдек.
5 ел сайын безнең класста укыганнар 5 ел сайын очрашып торабыз. 5 ел сайын очрашып торабыз. Экзаменга килгән сымак. Дулкынланып, куанып, шатланып киләбез. Килгәнгә һәрберебезнең яңалыклары, һәрбер семья артып тора бит инде, яңалыклары да, куанычлары да артып тора. Шуңа һәрбер бер-беребез белән күрешеп, очрашып, күңелле итеп көнне үткәрергә җыелдык инде. Алла бирсә, барыбыз да исән-сау булыйк. Алдагы очрашулар куанычлы очрашулар булсын. Һез, дуслар, классташтарыгыз менән еш очрашаһыгызмы? Бер очрашу бит 1000 гомергә тиң тидер.